الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ғалымнарны юктан бар кылып, bizләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безне үзенең бер хадисендә 7 әйбердән сакланырга, 7 әйбердән Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорарга безне өндәде. Һәм Аллаһ илчесе әйтте: "Аллаһумма инни аъудhu бика минал аджзи вал касали вал джубни вал харами вал бухли ва аъудhu бика мин азабил қабри ва мин фитнатил махья вал мамат." Аллаһ илчесе әйтте: "Эй Аллаһым, мине ғаҗизлектән, көчсезлектән һәм ялкаулыктан, куркаклыктан һәм тирән картлыктан һәм саранлыктан сакласаң иде. Эй Аллаһым, мине шулай ук кабер газабыннан һәм тормыш һәм үлем фитнәләреннән сакласаң иде" дип дуга кыла торган булган. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, ушбу хутбәдә бүген мин сезгә ялкаулык турында сөйлисем килә. Һәм иң элек башта үз-үземә бер үгет насихат булсын, һәм инде аннан соң сезгә дә хәерле бер вәгазь булса иде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ушбу дуганы көн сайын кабатлый торган булган. Һәм безгә дә ушбу дуганы кабатлап, һәр вакыт кабатлап торырга чакырган. Һәм менә шушы дуганың башында ялкаулык белән көчсезлекне Аллаһ илчесе иң беренче итеп искә алды. Һәм әгәр дә карасак тормышыбызга, менә шушы ялкаулык һәм көчсезлек, алар ике туган кебек, ике якын дус кебек, һәр вакыт җитәкләшеп бергә йөриләр. Һәм кешенең тормышын җимерергә дә, кешенең тормышын, яшәешен авырлаштырырга да алар һәр вакыт ашыгып торалар. Һәм ялкаулык дигәннән ул гарәп телендә кәсәл дип атала. Һәм аның мәгънәсе, ягъни эшли алган эшеңне эшләмичә калдыру. Аннан соң булыр әле, иртәгә эшләрмен әле, бер атнадан соң, бер айдан соң дип кул селтәү. Һәм менә безнең халыкта да ялкаулык ул мәңгегә, ул гомергә, хурлыкка ия булган бер сыйфат итеп искә алынган. Һәм кем әгәр дә тормышында ялкаулыкка төшсә, ул кеше хур булган, аның тормышы да инде һәр вакыт артта калган. Шулай ук ялкаулык та ул кешене Аллаһ мәхәббәтеннән читкә этәрә.
Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям зәгыйфлек турында да искә ала. Пәйгамбәребез әйтә, көчле мөмин зәгыйф мөмингә карый хәерлерәктер, ләкин аларның икесендә дә хәерлелек бар. Аларның икесендә дә игелек бар. Үзеңә файда китергән эшләргә омтыл, Аллаһтан ярдәм сора һәм көчсезлеккә бирешмә. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы ике әйбер, ялкаулык һәм көчсезлек, зәгыйфлек, ул җәмәгать кешенең тормышын җимерә, күңел төшенкелегенә китерә. Һәм кеше гомумән ул инде тәгәри барганнан тәгәри бара. Ни өчен? Чөнки ялкаулык белән көчсезлекнең капма каршысы хәрәкәт, тир түгү, эшләү, тырышу, ул менә җәмәгать безнең тормышыбызны эшләтеп алып бара торган әйберләр. Һәм әгәр дә хайваннарга карасак та, кошларга карасак та, әгәр дә алар эшләмәсәләр, әгәр дә алар хәрәкәтләнмәсәләр, әгәр дә алар үзләре бер көч, хезмәт куймасалар, алар ачлыктан үләчәкләр. Алар инде үзләрен дә, үзләренең балаларын да туендыра алмаячаклар. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, динебез дә безне ялкаулыкка каршы көрәшергә чакырды. Һәм ялкаулык, көчсезлек начар сыйфат икәнлекләрне безгә күрсәтте. Һәм гомумән, әгәр дә нинди дә булса халык арасында ялкаулык шире таралса, әгәр дә алар арасында менә шушы ялкаулыкка төшсәләр, ялкаулыкка бирешсәләр, ахыр чиктә ул халык, ул җәмгыять юкка чыкты. Һәм Рагиб әл-Исфахани исемле бер галим булай дип әйтә, кем ди эшсезлектән интегеп ялкаулыкка бирешсә, ул ди кешеләр рәтеннән чыгачак, ул хәтта хайваннар рәтенә дә кермәс дип әйтә. Ул ди турыдан туры мәйетләр саныннан исәпләнер, саналыр дип әйтә. Ягъни, әгәр дә кеше шушы бер дә тормышында нинди дә булса хезмәт куймаса, тырышлык күрсәтмәсә, ялкаулыкка бирешсә, ул ахыр чиктә бетәчәк, юкка чыгачак. Аның артыннан изе дә калмаячак, аның артыннан килгән буыннар да алар бетәчәкләр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә мондый кешеләр әгәр дә бер халыкка, бер җәмгыятькә оешып, шушы ялкаулыкка бирешсәләр, алар да күпмедер вакыттан соң юкка чыгачак. Ләкин ялкаулык әле юкка чыгуга китерми. Ялкаулык әле тагын кешене гөнаһларга төшерә. Кешене нәрсәгә? Кешене зур гөнаһларга, урлашуларга һәм башка зур гөнаһларга китерә. Ни өчен? Чөнки һәрбер кеше тәмле ашыйсы килә. Һәрбер кеше матур киенәсе килә. Һәрбер кеше рәхәтлектә яшисе килә. Әгәр дә ялкау булса, каян килергә тиеш булар бу әйберләр бөтенесе? Ялкау булса, ул ничек үз-үзен туендыра, ничек киенә, ничек яши? Мөмкин түгел. Һәм шул вакытта, менә халык арасында әйтәләр, по-легкому срубить бабла дип әйтәләр. Тиз-тиз генә нәрсәдер эшләп, нидер әйбер эшләп, әйме, шушы үзеңә нидер дә булса керем кертү. Юк, җәмәгать. Бу бит гөнаһларның, бу бит урлашуның им агачык бер мисалы. Бер кардәш сөйли, бер шәһәрдә ди филиал ачтык дип әйтә. Филиал ачтык, бизнес бара, эш бара ди. Шушы филиалны алып барырга бер менеджерны эшкә алдык дип әйтә. Зарплатасын яхшы бирдек ди. Саранмадык, нитмәдек ди, яхшы бирдек ди. Ул яши торган шәһәрдә, өлкәдә зуррак зарплата ди дип әйтә. Күпчелек кешеләрнең хезмәт хаклары әзрәк иде ди. Һәм бу бер ай эшли. Бер ай эшләгәннән соң кассадагы булган 2 айлык выручканы алып каша. Урлый да каша, югала. Һәм менә уйлап карагыз. Һәм бу кардәш әйтә, менә кара ди, менә ди, мин шакатам аларга дип әйтә. Рәхәтләнеп, матур гына дип әйтә. Шушы еллар буена эшләсә, бөтен халыктан да яхшырак яшәр иде дип әйтә. Хезмәт хакы да зуррак булыр иде дип әйтә. Һәм илдә төрле ниндидер бер теге потрясениялар булган вакытта да ул рәхәтләнеп зарплатасын алып утырыр иде дип әйтә. Ләкин юк, аның тиз генә шушы санаулы сумнарны алыр өчен бу кеше ялкаулыгы сәбәпле урлашуга төште. Һәм ахыр чиктә бу кеше
үзенең дөньясын да харап итте, чөнки уголовное дело, аны җаваплылыкка тартачаклар. Шулай ук ахирәтен дә харап итте. Ни өчен? Чөнки динебездә урлашу ул зур гөнаһлардан санала. Һәм Аллаһы Тәгалә Раббыбыз теләсә, зур гөнаһ эшләүчене җәзасына тартачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Абдуллах ибн Аббас безгә 13-14 гасыр элек безне кисәтә. Һәм нәрсә ди? Аллаһ аннан риза булсын. Ул әйтте: әкренлек, медлительность һәм ялкаулык өйләнешкәннәр дә дип әйтә. Һәм буларның балалары фәкыйрлек туган дип әйтә. Булар ди, нәтиҗәдә бары тик фәкыйрлеккә генә китерәләр. Буларның бүтән килеп чыга торган әйберләре ул бары тик фәкыйрлек дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу сүзләр алар бик тә безнең тормышыбызга туры киләләр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә хәтта хикмәт ияләре дә безне кисәтә торган булганнар. Алар әйткәннәр, 6 әйбердән саклан дип әйтәр. Әйткәннәр, фәкыйрлеккә илтүче, дөньяңны харап итүче 6 әйбердән саклан дигәннәр. Беренчесе ул күп итеп йоклау. Кояш чыкты, инде кояш инде хәзер баш түбәнгә менеп җитте, кеше һаман йоклый, һаман эшләми. Шулай ук икенчесе ул ди зәгыйфлек, хәлсезлек, көчсезлек. Өченчесе курку. Дүртенчесе ачуланышу. Бишенчесе ялкаулык һәм алтынчысы кешеләрдән акчаларын алып кире кайтармыйча кашып йөрү. Бурычларны кире кайтармау. Менә бу 6 әйбер фәкыйрлеккә илтүче ачкычлар булдылар. Фәкыйрлеккә китерүче нәрсә булдылар? Фәкыйрлеккә китерүче бер сәбәп булдылар. Менә җәмәгать безнең халкыбызда да, тарихыбызда булды шундый вакыйгалар, булды шундый вакытлар. Үткән гасырда раскулачивание дигән әйбер. Менә мин авылда да олы кешеләрдән дә күп тапкыр ишеткәнем бар. Шул елларны ди, кемне кулакка чыгардылар ди. Кем эшләде дип әйтә. Кем ди, таң атканнан алып, басып, йөреп, эшләп ди, ул ди, менә шушы дөньясы тәмам булды, маллары тук булды, тулы булды, менә шул кешеләрне сөрделәр дип әйтә. Шул кешеләрне кулакка чыгарып, аларны кудылар ди, әйберләрен алдылар ди. Аннан соң нәрсә булды дип әйтә. Моның бит калды яхшы йорты, яхшы нәрсәләре, буларның йортларына, буларның өйләренә җыен ялкауларны, җыен хөрәсәннәрне җыеп тутырдылар дип әйтә. Һәм шулай итеп, ахыр чиктә бүтән эшләре харап булды дип әйттеләр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә кеше әгәр дә хезмәт куймаса, әгәр дә тырышмаса, аның барыбер, син аны ничек кенә алтынга, көмешкә күммә, ул барыбер аны юкка чыгарып бетәчәк. Ул барыбер аны яндырып бетерәчәк. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ялкаулык ул зур гөнаһларга этәрә. Ялкаулык ул шушы дөньяңны һәм ахирәтеңне харап итә. Һәм алай гына түгел, ялкаулык әле үзеңнең сәламәтлегеңне дә бетерә торган әйбер. Ялкауланып, селкенмичә йөреп тору, утырып тору, ул җәмәгать күп ширләрнең килеп чыгуына бер сәбәп булып тора. Менә дөнья күләм табиблар, теге оешмалар, алар бүтән дөньяда яшәүче кешеләрнең ширләрен өйрәнгәннәр. Начали изучать всевозможные заболевания, которые происходят во всем нашем мире. Һәм официаль статистика, рәсми статистика әйтә, кешелектә булган ди, бүтән ширләрнең 17% дип әйтә, ул ди кеше хәрәкәтләнмәгән рәвешле килеп чыга ди. Кеше селкенми, кеше тир түкми, кеше урында утырып тора, менә шул әйбер ширләргә этәрә дип әйткәннәр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ялкаулык әле ул синең сәламәтлегеңә дә зыян итә. Һәм тикмәгә генә безнең халыкта җәмәгать хәрәкәттә бәрәкәт дип әйтмәгәннәр. Һәм ул чынлап та шулай. Әгәр дә тормышыңны хәрәкәткә нигезләсәң, сәламәтлегең иншалла яхшы булыр. Һәм әйтеп узасы килә, ялкаулыкның иң куркыныч дәрәҗәсе. Ялкаулыкның иң әшәге, иң начар әйберсе ул да булса кешенең фарызлар үтәүдән ялкаулануы.
Кешенең Аллаһы Тәгалә кушкан әмерләргә җиңел карап, фарызларны, ваҗибләрне, сөннәтләрне, мустахабләрне калдыруы һәм шул әҗерләрдән үзен мәхрум кылуы. Һәм Аллаһы Тәгалә әлбәттә менә бу төр ялкаулык ул турыдан-туры җәһәннәмгә илтә дип әйтә. Һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә мунафикларны тасвирлый. Һәм әйтә: "Иннал мунафиқина юхади'уна Аллаһа ва хува хади'уһум ва иза қаму иля-ссалати қаму кусала юраууна ан-нас ва ла язкуруна Аллаһа илля қалила." Дөрестлектә мунафиклар Аллаһны алдаларга тырыштылар. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларның үзләрен алдалады. Кем Аллаһы Тәгаләгә начарлык белән, начар ният белән мугамәлә кыла икән, Аллаһ Тәгалә аңа җавап кайтара. Һәм нәрсә эшләделәр бу мунафиклар? Алар намазга торганда ялкауланып тордылар дип әйтә. Һәм кешеләр каршында алар рия кылдылар, показуха белән шөгыльләнделәр. Һәм бу мунафиклар Аллаһы Тәгаләне бик әз генә искә алалар дип әйтә. Калган вакытларда Аллаһы Тәгаләне оныталар диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу аят ул безне куркытырга тиеш. Син намазга ничек торасың? Мин намазга ничек торам? Һәрберебез үз-үзебездән сорыйк әле. Мин намазга ничек торам микән? Миндә бу сыйфат юк микән? Һәм әгәр дә җәмәгать үзебездә менә шушындый төр ялкаулыкны күрәбез икән, намаздан ялкаулыгыбызны күрәбез икән, димәк бу бик тревожный звоночек. Димәк, без монда җәмәгать үз өстебездә эшләргә тиешбез. Ни өчен? Чөнки мөмин, мөселман кеше мунафиклыкка яки мунафиклыкның берәр сыйфатларына һич тә охшарга тиеш түгел. Наоборот, качырга тиеш ул сыйфатлардан. Икенче бер хадистә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ашыктан-ашык намазга ялкауланышны турында искә ала. Пәйгамбәребез әйтә: "Кояш батыр алдыннан, кояш шайтанның ике өмөгезе арасында калганда, ягъни батырга әз генә вакыт калганда, ул сикереп торыр ди һәм җирне 4 мәртәбә шукыр дип әйтә. Менә тавыклар кебек, тавыклар җим ашыйлар бит, әтәчләр тавыклар тиз-тизне чык-чык ашыйлар. Менә шулай эшләр дип әйтә. Һәм Пәйгамбәребез нәрсә ди? Ул мунафикның намазы. Ул мунафикның намазы. Ул мунафикның намазы дип 3 тапкыр кабатлый. Һәм җәмәгать, менә мондый аятлар, мондый хадислар кешеләрдә кем мунафик микән, кем мунафик түгел микән дип эзләп йөрү өчен түгел, үзебез өчен. Син үзеңне тикшерергә тиеш. Мин шушы мунафиклык сыйфатына туры килмим микән, юк микән дип үз-үзебездән сорау алырга, үз-үзебезгә карарга юнәлтелгән. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, намазларыбызны карарга тиешбез. Бигрәк тә авыр намазлар, көндезен, икенде намазлары, чөнки көндез кеше йокларга мөмкин, хәл җыярга мөмкин. Төнге намазлар иртәнге булсынмы, ястү булсынмы, менә шул намазларга игътибар, айрыша игътибар бирергә кирәк. Һәм гомумән Аллаһы Тәгалә кушкан шушы фарызларга, ваҗибләргә без җәмәгать ялкаулыкны һич тә күрсәтергә тиеш түгелбез. Ләкин фарызлар белән генә эш бетми. Шулай ук сөннәт гамәлләрдә дә, мустахаб гамәлләрдә дә ялкаулык булырга тиеш түгел. Кемдер әйтергә мөмкин, самое главное җәннәткә керү дип әйтергә мөмкин. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәткә кирегез дә бетте дип әйтмәде. Нәрсә дип әйтә? Аллаһы Тәгаләдән җәннәтне сораганда фирдәусул а'ла, иң бөек дәрәҗәсен сорагыз дип әйтә Аллаһ Тәгаләдән. Дуга кылганда: "Я Раббым, фирдәус җәннәтләренә кертсәң иде" дип дуга кылыгыз дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әле шәригать сызган сызыкны атлау гына түгел, шушы сызыкны узу гына түгел, әле нәрсә? Әле игелеккә, әле яхшылыкка, әле югары дәрәҗәгә омтылырга чакыра безне шәригатыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең сөннәт гамәлләребез, сөннәт намазлары булсынмы, намаз алдыннан яки фарыздан соң укыла торган сөннәт намазлары, ул теге сөннәт уразалары булсынмы, яки гомум садакалар булсынмы, гомрәләр булсынмы, алар нәрсә өчен безгә, динебездә килгән? Безнең фарызларыбызда
килеп чыккан җитешсезлекләрне бетерер өчен, тутырыр өчен һәм җәннәттә дәрәҗәбезне арттырыр өчен. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, динебездә гыйбадәт саныннан булган фарызлар, ваҗибләр һәм сөннәт нәфил гамәлләрендә без җәмәгать һич тә ялкаулык күрсәтергә тиеш түгелбез. Чөнки менә әгәр дә бу дөньяда кешеләргә берәр игълан бирсәң, җәмәгать, менә фәлән оешмага барсаң, анда шират алсаң, сиңа күп иттереп субсидия бирәчәкләр, күп иттереп пособие бирәчәкләр, күп иттереп анда оклад бирәчәкләр дип әйтсәң, кеше дөньясы өчен нәрсә эшли? Ул төнлә килеп шират ала башлый. Ул анда җәмәгать тырышып бөтен әйберләрен үтәп, басып торачак, бөтен кагазьләрен алып киләчәк. Ни өчен? Чөнки җиңел генә килгән зур акчадан баш тартасы килми. Ахиратыбыз өчен кирәкле, кагылышлы менә шушы ахиратыбыз байлыгында без җәмәгать нигәдер ялкаулык күрсәтәбез. Алай булырга тиеш түгел. Һәм безнең тормышыбызда иң зур безнең инвестицияларыбыз ул безне шушы җәннәткә китерә торган изге гамәлләр. Һәм ахирәттә дә бәхетле кыла торган изге эшләр булып санала. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, ялкаулыкның бер төре ул башыңны эшләтмәү, уйламау, уйлау фикерләүдән, китап укудан, нәрсәдә булса яңа әйберне өйрәнүдән ялкаулану. Ни кызганыч, бүген халык китап укуны ниндидер бер ерак бер гамәл, бер авыр гамәл итеп саный. Бүген кешегә җиңел, даже роликларны да 1 минуттан узмасын, 1 минуттан артмасын карый, 1 минуттан арттымы уже ялкаулана. Бу бит җәмәгать бик начар күрсәткеч. Һәм без әгәр дә үзебез, әгәр дә дөньябыз гамәлләрендә, эшләребездә дә алга бармасак, һәр вакыт квалификация өстендә әгәр дә эшләмәсәк, ул нәрсәгә китерә җәмәгать? Ул артта калуга китерә. Әгәр дә берәр кеше машина ремонтлый икән, ул әгәр дә яңа машиналарның төзелешен өйрәнмәсә, если он не будет изучать строение новых двигателей, новых машин, новых моделей, он как ремонтировал раньше ВАЗ-2106, так и ремонтирует, не прогрессирует, ничего нового не изучает. Придет один из дней, он просто выпадет из этого своей работы. Почему? Потому что в один из дней эти шестерки закончатся. Эти ВАЗы закончатся. Будут новые автомобили, а он не прогрессировал. Он ничего не изучал. Он не работал над своим сознанием, над своими мыслями, над своей головой, над своим разумом. Менә шуңа мөхтәрәм җәмәгать, уйлау фикерләүдә дә, китап укуда да, дөньяң өчен кирәклеме, ахиратың өчен кирәклеме, дин китабымы, Аллаһы Тәгалә рөхсәт иткән нинди генә өлкә булмасын, менә шул өлкәдә җәмәгать уйлап, фикерләп, китап укып, алга таба барырга тиешбез. Һәм менә баш ялкаулыгына һич тә төшергә тиеш түгел. Һәм әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә дә dini dərslərimiz, elhamdülillah, hər bir məşiddə deyərlik dərslər var. Dərslər ütkərilə, dinimizin nigizləri öyrənilə. Həm şuna möhtərəm cəmaət, mənə bu işlərdə, bu oqullarda yalqavlanırğa tiyiş түгелбез. Həm соңгы сүзем möhtərəm cəmaət, şulay uq yalqavlıqның нашар булган bir türü үз üstündəgi vazifalarını işləmişə şul vazifalardan yalqavlaну. Əgər də bulsa, xatınına qarata bulğan, ballarına qarata bulğan işlərdə yalqavlaну. Ул bilə, то, что onun vazifası, его обязанность перед его супругой, перед его детьми, həm başqası, onday vazifalar var. Lakin ulanı işləmi, ulanı jingil qarı. Həm cəmiyyətdə nidir bir vazifalar bulsunmu, cavablılıq bulsunmu, ответственность bulsunmu, mənə şul işlərdə yalqavlıq күрсәтү. Üstündəgi tiyiş bulğan cavablılıqны үтәməu, ул да cəmaət xurluqqa kitirir. Həm Allahı Teala qarşında da ул bik də naşar bir xəlqə kitirir. Peyğəmbərimiz Muhammed sallallahu aleyhi və səlləm aytdı, dürüstlükdə Allahı Teala üstündə cavablığı bulğan hər bir kişidən sorau alır. Şul qulu astında bulğan kişilərə cavablığın үтәдеме, яки cavablığın buzdымы? Həm şulay uq ir kişi də
гаиләсе өчен сорау алыныр дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать күрәбез, ялкаулык ул тормышыбызның бөтен өлкәләрендә дә начарлыкка, хурлыкка, төшенкелеккә китерә. Bütün ülkelerinde din ülkesi bulsunmu, dünyabız ülkesi bulsunmu, ул şuşu ülkelerini ağılый, хәлсезләндерә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать ялкаулыктан сакланырга тиешбез. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям ул безгә иң күркәм бер үрнәк булды. Гаиләсе белән, хатыннары белән ничек мөгамәлә кылды, балалары белән, җәмгыятьтә дуслары белән, гомум халык өчен нәрсә эшләде, мәчеттә ничек булды, һәммәсе дә безнең өчен үрнәк. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә һәр бер өлкәдә дә, гаиләбездә дә, дуслар арасында да, дөнья тормышыбызда да, дин гыйбадәтләрендә дә безне ялкаулык ширеннән сакласа иде, безгә тырышлык насип әйләсә иде. Һәм бу дөньяда безне бергә җыйган кебек, ахирәттә дә Фирдәүс җәннәтләрендә барыбызны да бергә җыйса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.